Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Ахмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Алдагы минутта тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген Россиядә кибердушәмбе, дөньяда бик популяр вакыйга. Бу интернет-кибетләр товарларны өйдән чыкмыйча гына сатып алырга мөмкин булган түбән бәяләр буенча тәкъдим итә торган онлайн сатулар вакыты. Россиядә беренче кибердушәмбе 2013 елның 28 гыйнварында узды һәм тәүлек буена дәвам иткән. 1790 елның 30 гыйнварында Англиядә беренче тапкыр диңгездә зыян күрүчеләрне шлюпка белән коткару чарасын сынап карыйлар. Ул оригинал исемен ала, шлюпканың озынлыгы 30 фут тәшкил итә. Бу шлюпка диңгездә коткару өчен билгеләнгән беренче махсуслаштырылган йөзү чарасы була. 1948 елның 30 гыйнварында Санкт-Морицда, Швейцариядә 5-нче кышкы Олимпия уеннары ачыла. Билгеле булганча, беренче кышкы Олимпиада 1924 елда Франциядә уза, ә аннары Олимпия уеннары һәр 4 ел сайын үткәрелә башлый. Бөтен көчемне, мәдәниятыбызны үстерер өчен бирәм. Үземнән соң эз калдырасым килә дип хыялланган танылган музыкант, дирижер Фуат Мансуров. Татарның атаклы улы, Россияның һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреатының тууына 95 ел тулу уңаена туры китереп, Казанда хәтер тактасы ачтылар. 7 нот, а сколько глубины, сколько чувств, сколько сказочных красот. Сәнгатебезне үстерүгә зур өлеш керткән Фуат Шакир улы Мансуровны без танылган композитор Резида Ахьярова белән искә алырбыз. Бүген ул студиябызның кунагы. Резида ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көн. Фуат Шакирович 20 еллап менә безнең оркестрга, симфоник оркестрга дирижер булып эшләгән, хезмәттәшлек иткән безнең белән һәм җитәкче булып торган. Сезнең хезмәттәшлегегез нәкъ шул чорда башланып киткән микән? Фуат Шакирович 90-нчы елларны актив Казанга килә башлады, эшли башлады безнең симфоник оркестр белән һәм беренче конгресс булган елны без хәзерләгән идек Сөембикә дигән җыр. Разил Валиев сүзләренә Венера Ганиева җырларга тиеш иде аны. Һәм мин опер театрында булды репетиция ул конгресс алдында. Шунда беренче мәртәбә бик дулкынланып килдем репетицияга. Без ноталарны карый башладык, оркестр уйный башлады. Аннары инде менә Венера җырлагач, ул миңа әйтә: бик матур җыр, әмма ләкин менә ул җырлаган тональность бераз түбәнрәк. Аны күтәрергә кирәк. Терция дигән интервал бар музыкантлар белә инде. Шул бер терцияга си минордан ре минорга күтәрергә кирәк дип әйтте. Һәм мин аның белән килештем. Аңынчы Венера гел шул аңа уңай иде, теге эстрада вариантында җырлаганда уңай иде. Оркестрда аның тавышы, инструментлар матуррак, яңгырашлы булсын өчен менә шундый тәкъдим ясады ул миңа. Менә аннары инде яңа тональностьта без репетиция ясадык. 1-2 көннән шул тиз генә ноталарны әзерләп, ул вакытта компьютерлар юк, кулдан язып. Чынлап та ул хас иде. Аның тәкъдим иткән вариант бик матур яңгырый хәзерге көннәргә кадәр. Һәм бу әсәр Фуат Шакировичның яраткан әсәрләренә әверелде. Ул аны кая гына башкармады. Инде Казанда итәрлек түгел, бик күп концертларда. Мәскәүдә Чайковский залында, Екатеринбургта төрле кая оркестр бара, шунда алар башкардылар аны. Бик еш, бик матур. Төрле җырчылар аннары башкарды. Менә шулай башланып китте безнең иҗади дуслык. Һәм Фуат Шакирович безнең композиторлар берлеге белән бергәләп без премьера с Фуатом Мансуровым дигән цикл ачтык. Ул цикл ел сайын булды. Бу концертларда ул 1-2 концерт иде. Ел сайын башкарылдылар яңа
композиторлар язган әсәрләр, яңа әсәрләр. Чөнки безнең яңа әсәрләрне ничектер яңратырга кирәк иде. Яшьләргә үзләренең әсәрләрен тыңларга кирәк. Алар беренче мәртәбә менә оркестрга язган әсәрләр, алар ишетмәсә аны, аннары нинди хаталар, нинди әйбәт, уңай якларын белмиләр кешеләр. Менә шундый циклны ул бик зак еллар алып барды. Соңгы көннәргә хәтле, авырган көннәренә хәтле. Біз аңа бөтен композиторлар бик рәхмәтле. Бәлки кайбер композиторлар канәгать булмады, спорлашкан моментларны да мин күзәткән идем, бик берничә композиторның. Ул үзенең үзгәрешләрен кертергә тырышкангамы? Ни өчен мондай каршылыклар килеп чыккан? Каршылыклар килде, беләсезме? Темп, ниндидер инструментны яктырак, динамика буенча шундый. Киңәшләр бирә торган булган димәк, Шакирович. Үзенчә ул тәкъдим иткән. Ул бик тәҗрибәле дирижер. Һәм бик таләпчән дә булган дип әйтәләр. Бик таләпчән, искиткеч таләпчән. Со стороны дирижера максимальный контроль по отношению вот к оркестру. Кажется, Ленин говорил, боюсь соврать, что руководитель значит контролировать. Если человек не способен контролировать, он и авторитета-то не имеет, и толком, собственно говоря, замечаний не сделает. А для того, чтобы контролировать, надо знать производство. И вот хорош тот директор завода, допустим, который прошел путь от подмастерья, мастера, там, начальника участка и так далее, поднялся до уровня директора. Он знает всю эту технологию от начала до конца. Менә беренче көннән ул таләпчән булуы минем иҗатыма уңай тәэсир итте. Вот. Кайбер кеше аны сизеп рәхмәт әйтә белгәндер, менә минем кебек. Кайбер кеше үзенең кабул итә алмаган инде булып чыгаймы? Үзенчә эшләп. Менә аның турында булай дип әйтәләр, репетицияләрдә ул ноталарга бөтенләй карамаган икән. Ул менә бу материалларны, партитураны яттан белә торган була ди. Бу чыннан да шулай булган микән? Ул чыннан да шулай булды, классик әсәрләренә карата. Чөнки ул классик партитуралар булсын ул Рахманинов, Чайковский, төрле композиторлар, Шостакович, ул на слуху диләр. Ничектер менә ул бик танылган әсәрләр. Менә безнең премьераларга карата, әлбәттә ул яңа әсәр, ул аны берничек тә яттан башкара алмаган. Менә Сөембикәне мин уйлыйм, ул карамыйча башкарган, чөнки ул аны яратып, белеп инде теге мин чынлап та анысын әйтә алам. Анарсын булай дип әйтәләр аның турында. Бер чыганакларда мин 6 чит тел белә дип укыдым. Берсендә 10 телгә кадәр чит тел белгән дип язылган. Менә сез шаһит булганыгыз булмадымы? Аның чит телләрдә сөйләшкәнен ишетмәдегезме? Мин ишеткән бар, кайбер башкаручылар чит илләрдән килгән. Алар белән һәм телефоннан ул миңа кунакка килгән иде. Һәм аңа кемдер шалтыратты. Ул бик әйбәт кенә итальянча сөйләште. Башта инглизчә башлап, чөнки аңа трубкасын бирделәр ул кешегә, аннары итальянча сөйләште ул. Бик шулай иркенле. Казанга менә 90-нчы елларда гына килгән дип әйтәбез, диме? Ни өчен Казанга киләсез, кайтасыз дип сораганда, ул булай дип әйтә торган булган, куан тарта дип. Чөнки милләте белән бит инде ул татар булган, Алматы якларында да туып үскән булса, нинди хисләр белән килә иде? Ул турыда сөйләми идеме? Казан аның йөрәгендә нинди урын алып торган икән? Без аның белән бик күп сөйләштек. Ул бит әле менә 90-нчы елларга хәтле опера театрына килеп эшләгән, ниндидер опералар, балетлар куйган. Әмма ләкин анда систематически эшләргә кирәк булгач, ул анда эшли алмаган инде. Әле менә шушы Большой театрда дирижер булып торганда. 90-нчы елларда килгәнче инде симфоник оркестр җитәкчелеге булып. Ул Казанга киләдер төрле хисләр белән. Анда аның филармонияда ниндидер уңай гына булмаган, бик төрле чаклары булды. Ул ансында сөйлидер.
ул телидер безнең сәнгатьне югары дәрәҗәгә күтәрергә. Европа, бөтен илләр дәрәҗәсенә. Чөнки анда бит симфоник музыка зур пьедесталда тора. Ә безнең әле менә 60-нчы елларда гына симфоник оркестр оештырылды. Натан Григорьевич Рахлин белән Нәҗип абый инде инициатор булды, Җиһанов. Алар оештырды. Безнең әле культура татарларның аерымча бик үсеп җитмәгәнбез әле дәрәҗәгә. Беренче этапта без. Беренче баскычта гына торабыз дисез. Беренче баскычта. Әле ул рус музыкасының берничә гасыр симфоник музыка культурасы. Ә безнең композиторлар һәм менә шул оркестр булуы ул күптән түгел генә. Ул сизелеп тора. Әмма ләкин безнең яшь композиторларда, өлкән композиторларда симфоник музыкасын байтак язалар да. Димәк, әле өметебез бар, киләчәктә, чит илләрдә дә, дөнья буйлап та милләтебезнең татар музыкасын, татар композиторлары иҗат иткән симфоник зур әсәрләрне ишетергә туры килер. Бәлки менә сезнең операларда, яңгырар әле, Резидә ханым. Мин уйлыйм, ничек булыр ансы белмим инде, вакыт күрсәтер. Әмма ләкин менә минем Сөембикә операсы һәм Алтын Урда балеты, алар инде Меца каналы белән язылды. Һәм прямая трансляция булды, һәм менә күрсәтелде шул каналда, бик күп илләргә, һәм төрле илләрдә күргәннәр минем танышларда шалтыраттылар бүтән илләрдән. Менә шундый нәрсә Алла бирсә булыр әле. Әйе. Тагын Ходай кушсын, шулай булсын. Һәрбер кеше миңа калса, һәрбер мәдәниятлы кеше, милләт өчен янып яшәгән кеше бу турда хыяллана торгандыр. Чыннан да безнең бит инде мирасыбыз да бар. Яңа әсәрләребезне ишеттерәсебез килә. Менә татарларны ишетсеннәр дип барыбыз да хыялланабыз. Фуат абыга әйләнеп кайтсак, ул бик тә үзенчәлекле кеше булган. Музыкага да, менә бу сәнгатьтән аерылып сөйләгәндә дә шахматлар белән шөгыльләнгән, бокс буенча, тимер аяк ташуы буенча мастер спорты булган бит әле ул, шулай бит. Альпинизм белән шөгыльләнде. Алматада университетта математика буенча лекциялар биргән. Киң кырлы шәхес шул хәллек булган. Ул чынлап та бик киң кырлы шәхес булды. Андый шәхесләр бик сирәк була. Безнең милләтебездә дә ул бик сирәк очрый торган нәрсә. Менә ул бик эрудит кеше буларак, аңа ул бөтен өлкәләрдә булышкандыр дип мин шул эрудициясе. Чөнки аның менә математически выверенный диләр бит. Шундый партитурага мөнәсәбәте иде. Ул бик теге драматургияны, кульминацияларны ничек ясарга ансын ул алдан белеп хәзерләп торадыр. Ул музыкада бик зур сизеп торган инде. Ул сизелеп торды, аның ягыннан, аның тарафыннан. Һәм ул менә чынлап та математически выверенный логика иде аның партитураларга карата. Һәм ул бик төрле яктан бөтен нәрсә белән кызыксына торган шәхес иде. Аның белән без бик күп аралаштык. Менә минем гаилә, минем ирем дә композитор Олег Любимец. Мин дә ул безгә киләдер, без концертлардан соң очрашадыр, гримеркаларга аның концертларыннан соң керәдер, шундый фикерләр алышу буладыр. Һәм ул фикерләрен әйткәндә дә аның менә бик күп кырлы белемләре сизеләдер. Безгә килгәндә Резидә ханым йөрәге бигрәк тә нәрсә өчен авыртадыр, нәрсә өчен борчыла иде? Бигрәк тә нәрсә борчый иде менә Татарстанда, Казанда аны? Ул борчыладыр менә гастрольләр турында, чит җиргә, чит илләргә чыгарга, гастрольләр оештырырга. Ул эшләгән вакытта авыррак заманнар иде. Әлбәттә башлаганда мөмкинчелек тә булмагандыр. Ул бөтен нәрсә турында, бөтен аның хыяллары бәлки тормышка ашырылмаганда, да.
Һәм ул хыялланадыр оркестрантларның зарплаталары әйбәтрәк булсын өчен, аларның инструментлары әйбәт булсын дип, шундый хатлар язып, безнең түрәләр белән сөйләшеп ул темаларга. Менә инде аның хатлары да булышкандыр дип, аның сөйләшүләре дә булышкандыр дип мин уйлыйм. Ул киткәч бит Сладковский килде дә, хәтмәле ничектер менә ул нәрсәләр тормышка Аша башлады. Аша башлады, ие. Мин уйлыйм, Фуат абыйның борчулары, аның сөйләшүләре бу темага 10 еллар буе бик ярдәм иткәндер. Ул бер көндә генә теге Сладковский килде дә, бөтен нәрсә булды дип, мин ышанмыйм андый нәрсәләргә. Әлбәттә, ул да бик зур өлешен кертте. Ул бик актив кеше. Мин аны бик хөрмәт итәм, аның белән дә менә бу безнең премьера с Фуатом Мансуровым дигән нәрсә ул тоткарланып торды берничә ел. Аннары инде Вадим Робертович Дулаталиев куластында һәм Сладковский куластында Фуат Шакировичның эстафетасы дәвам итте. Мирас фестивале безнең тормышка килде. Менә шулай. Фуат Шакирович Мансуровның исеме әлбәттә инде менә безнең мәдәниятебезнең тарихына иң якты исемнәр арасына кереп кала. Без аны беркайчан да онытмаячакбыз. Инде менә хәтер тактасы да ачылып, казанлылар өчен һәм кунакларыбыз өчен узып барганда менә бу Карл Маркс урамында карап анда тагын бер кат исебезгә төшереп, рәхмәтләр әйтеп, шулай менә аны онытмаска иде. Шулай, мин дә сезнең белән бик килешәм. Мин ул тантанада булдым, әлбәттә. Безнең күп кенә композиторлар булган иде, бик салкын температурага карамастан. Мин бик шатмын шул йортта такта урнашканына. Чөнки ул безнең культура үзәге, безнең Ирек мәйданына якын ул йорт, бик шундый билгеле йорт. Анда Натан Рахлинга да шул йортта такта эленеп тора. Ул йорт, гомумән минем шәхсән минем өчен дә бик якын йорт, чөнки минем әти белән әни ул йортта бик 10 еллар соңгы көннәренә кадәр тордылар. Һәм мин аннан ул йортка килгәндә мин ул тактаны гел күрәм. Шул хәтле ничектер бик минем йөрәккә якын булган инде. Икләтә якын булган шулай бит әйе. Фуат әфәнденең инде бер яктан искәчеп, икенче яктан әти-әниләр тур килгән име. Натан Рахлин да. Анда Илмар Лапинч дигән дирижер да Казанда торганда яшәгән иде ул йортта. Гомумән ул йорт бик билгеле, анда бик күп профессура, шундый атаклы йорт дип әйтик. Шулай бит, әйе. Шәхесләр яшәде. Рәхмәт сезгә бик зур вакыт табып безнең студиябызга килгәнегез өчен. Сез әле шушы көндәрдә балет өстендә эш алып барасыз. Без сезгә уңышлар телибез. Әлбәттә, инде зур түземсезлек белән премьераны көтәбез. Рәхмәт сезгә. Уңышлар. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубулашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Дирижер, заслуженный деятель искусств России, народный артист России, Казахстана и Татарстана, художественный руководитель оркестра Фуат Мансуров.